Бүген үзенең күркле юбилеен, 55 яшь тулу көнен Яңа Мастяк авылында туып үскән. Яңа Земница авылында гомер кичерүче Ибрагимова Суфия Тагир кызы каршылый. Әлеге бәхетле мизгелләрен аның белән уртаклашып, шатлыкка күмелгән гаиләсе, яраткан тормыш иптәше Адилхан Нәҗипович, Иске Кулатка бистәсеннән улы Иршат, тормыш иптәше Лилия, балалары Алиса һәм Алихан, Новоспасск бистәсеннән кызы Галия, кияве Айрат, балалары Азалия һәм Лиана, Югары Терешка һәм Кызылсу авылыннан кыда-кыдагылары да кытлап китергә булдылар. Яраткан хатыным, бүген синең матур бәйрәмең. Шуңа күрә без бергә җыелып, сиңа йөрәк төрләреннән ургылып чыккан якты хисләребезне җиткерәсебез килә. Башлап аз гына синең хакта сөйләп китик. Мине син бәхетле ир иттең. 2 баламны бүләк итеп, бер ах чыгармыйча, әти-әниемне хөрмәтләп, безне тәрбияләп бик матур бергә гомер итәбез. Бу тәрбияне сиңа әти, әниең биргән. Шунлыктан ул мәрхүмнәренә дә беренчедән олы рәхмәт укыйсым килә. Үзеңнең сайлаган һөнәреңә тугрылыклы калып, халык сәламәтлеге шигендә хезмәт иттең. Син ак халатлы шәфкать туташы түгел, фәрештәдер. Чөнки син килгән кешене бер кайчан да кире борып җибәрмәдең. Көнме, төнме, син тизлек ярдәме шикелле беренче барып җиттең. Моның әлбәттә савабы да күп булыр иншаллах. Синең хакта без кулыңнан гөлләр кыйла. Авызыннан балдай җылы сүзләр, йөзеннән тик хөрмәт биркелә торган якыныбыз дип кенә әйтә алабыз. Сөеклебез, бәхетең ашсын, ташсын. Бар изгелекләрең өчен мең рәхмәт. Алга табада бер авыздан шулай матур итеп гомер итик. Сөекле хатыным, яраткан әниебез һәм әбәкәебез, кытлыйбыз ихластан сине 55 яшьлек матур юбилеең белән. Син бу тормышта бик күп авырлыклар ашасын алып, күпне күреп гомер кичергән кеше. Ләкин синең җитдилегең, бу тормышка оптимистик карашың гел алга этәреп яшәтте. Барысы өчен дә без сиңа түбән генә башыбызны иеп рәхмәт укыйбыз. Син олы хәрефтән хатын да, әни дә була алдың. Яраткан кеше безгә бит 55 тулды бүген. Гомерең азагынача аяз булсынчы күгең. Синнән дә юк кадерлерәк, сөеклерәк кешебез. Шуңа күрә беренчеләр кытлыйбыз тик үзебез. Гомер буе ашың пешкән, өең булды гел пөхтә. Ничек кенә өлгердең син сөеклебез бар эшкә. Кадерледән дә кадерле, иң газиз әнкәебез. Бала булып кала һаман яныңда йөрәгебез. Әти дә елмаеп яши син янында вакытта. Бәхетле булсаң иде син әнкәй килгән картлыкта. Кытлы булсын, матур булсын газиз туган көннәрең. Бүләккә җыр сайладылар иң якын кешеләрең. Кадерле Суфия Тагировна, гаиләгезнең йөрәк җылысы чакрымнар аркылы да сизелә. Бәйрәмегезне матурлап, алар сезгә җыр юллыйлар. Ошар дип өметләнеп калабыз. Усада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә. Бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием сине зурлыйбыз.
Yanında yaşa şadlıkka күмелеп Tağın da Feriştəgə tüm güzel zat Bizning üçün gururlu Sıqlandıra barımızны Sində bulğan sabırlıq Tiləklərinin motorların Ataq sina yollayız Ulu hürmet hissi bilen Əniyim seni zorlayız Tiləklərinin motorların Ataq sina yollayız Ulu hürmet hissi bilen Əniyim seni zorlayız Кішілікли ұнған бұған Тек қадірлі сен бізге Барлы жырлы ғұмырларда Жетші әнейім сен өзге Юбилейім міне бүгін Узған көпме ғұмырлар Узса да көпме ғұмырлар Юғалмаған қадірлер Tiləklərinin motorların Ataq sina yollayız Ulu hürmet hissi bilen Əniyim seni zorlayız Tiləklərinin motorların Ataq sina yollayız Ulu hürmet hissi bilen Əniyim seni zorlayız Devam итәбез. Ибрагимова Суфия Тагировнаны матур гомер бәйрәме белән ихластан, Вязовый Гай авылыннан апасы Сөрия, җизнәсе Сәмәт, уллары Наил, киленнәре Гөлгенә, оныклары Рамир, Данир, кызлары Алсу, кодасы Әмирзән, кодагысы Зәйтүнә котлыйлар. Вязовый Гай, Ульяновск, Шүпрәле районыннан килгән махсус котлауларны укып китәсем килә. Минем иң якын, иң кадерле булган бердән-бер сөекле сеңелемә дә 55 тула. Кайчан гына әти-әни куенында бергә үскән балачак еллары иде. Сизмәдек, гомер уртасына җитештек. Барыбызның да үз гаиләсе, үз мәшәкатьләре. Ләкин күңел һәм йөрәк барыбер бер-беребез турында уйлап яши. Суфиябыз бар гомерен медицина тармагына багышлады. Лайыклы ялда булса да, ул һаман авылдашлары өчен беренче ярдәм күрсәтүче иң кадерле кешеләре булып тора. Үзенең намуслы хезмәте белән, җитдилеге белән ул бар авылдашларының да хөрмәтен казанды. Гаиләсе дә аның бик матур. 2 балаларын Адылхан белән тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына чыгардылар. Инде бүгенге көндә 4 оныкларының кадерле әби-бабалары булып яшиләр. Әйтергә кирәк, Адылхан белән алар газиз әниебезне дә соңгы елларда хөрмәтләп, карап, соңгы юлга да озата алдылар. Моның өчен әҗер саваплар аларга биләргә язсын. Кайчан гына бармыйк, аларның йөзе, күңеле шат, табыннары тулы була. Сеңелем, бүген сине юбилеең белән котлап, бары саулык, исәнлек, бәхет телибез. Алда да бер-беребезне онытмыйча аралашып яшик. Без сине барыбызда бик яратабыз. 55 ел узып киткән. Сизми, сизелми генә. Тормыш юлын синең кебек матур итәр кем генә. Син бәхетле, гаиләң тигез, инсафлы балаларын, кылган гамәлләре белән кабатлы аналарын, акыллы да, сабыр да син, тыйнак һәм итагатьле,
Гомерең буйларына сау сәламәт булсаң иде, шиксез бәхетле. Җир өстенең җем-җем ак карларын килә сиңа бүләк итәсе. Дөньядагы матур сүзләрнең дә иң җылысын килә әйтәсе. Тормыш юлың һәр чак балкып торсын, ягымлы, шат булсын күңелең. Озын гомер, бәхет, шатлык белән бер кайгысыз үтсен гомерең. Сабыр да син, гади, кешелекле, кылганнарың бары игелек, сәламәтлек юлдаш булсын сиңа, бәхеткәең булсын гомерлек. Хөрмәтле Суфия апа, без дә үз чиратыбыздан бу теләкләргә кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Күнің белән кытылын, матур үтсен бәйрәмең. Бәхет теләп бүләк итәм, валсу гөлләр бәйләмен, валсу гөлләр бәйләмен. Үтсен елларың, үтсеннәр, назлап сине җилләр исеннәр. Yıllarının aşı, sağışı, seni urap ütsinler. Ütsin yılların, ütsinler, nazlap seni jiller isinler. Yıllarının aşı, sağışı, seni urap ütsinler, seni urap ütsinler. Şeşkelerden nurlar sipsin, senin güleş yüzleri. Bәхет şatlık vatıp dursun, süyü dolu gözleri, süyü dolu gözleri. Ütsin yılların, ütsinler, nazlap seni jiller isinler. Yıllarının aşı, sağışı, seni urap ütsinler. Ütsin yılların, ütsinler, nazlap jiller seni isinler. Yıllarının aşı, sağışı, seni urap ütsinler, seni urap ütsinler. Seni urap ütsinler. Туган күнің белән кутлап, кояш сибә нурлары. Киләчәктә синең һәр чак балкып торсын юллары, балкып торсын юллары. Үтсен еллары,